Шаллы көрәшеннәре bir ай дәвамында үзләренең мәдәнияте белән таныштырды. Якын дуслар җыелышкач проект кысаларында күргәзмәләр, тематик кичәләр үтте. Шушы көннәрдә Татарстанның халыклар дуслыгы йортында йомгаклау кичәсе узды. Айлык эш нәтиҗәсен хәбәрчебез Эльвина Полякова күреп кайтты. Әнә шулай, үзләренчә милли итеп һәр кичәне зурлап үткәрә шалалар. Бәйрәмнең иң зур кунагы күренекле җырчы Виталий Агапов. Бу инде халык әйтик груф гадәтләрен, җылаларын саклау йөзеннән үзебез ишеткән белгән җырларның әйтик бәйрәмнәрнең киләсе буыннарга барып җитүен теләүдән. Кичәдә шаллы фольклор коллективлары да ялгыз үзешчән җырчылар да катнашты. Чараны ачып җибәргән халыклар дуслыгы йорты директоры Ирек Шарипов бәйрәм оештыручыларга халыкчан мәдәни сәнгатьне түкми-чәчми киләчәк буынга җиткергәннәре өчен рәхмәт белдерде. Әкрен кирәк, ипләп кирәк. Сандугач тыңлаулар. Чөнки мондагы һәрбер халык ул сандугач. Якын дуслар җыелышкач проекты Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәк башлангычында быел 3нче тапкыр үткәрелә. Ул республиканың төрле районнарындагы керәшеннәрне берләштерү, мәдәни тәҗрибә уртаклашу максатыннан үткәрелә. Шаллы шәһәре керәшеннәре үзләренең культураларын күрсәттеләр. Шаллы шәһәрендә яшәүче рәссамнарның выставкасы узды. Юмаш Игәнәйнең 85 еллык кичәсен без уздырдык. Онлайн узды безнең очрашулар. Безнең күп чараларыбыз туры трансляция белән бара. Керәшен татарларын берләштерүнең бер сыйфаты кунакчылык булса, икенчесе керәшен хатын-кызларның активлыгы. Кая барсаң да әбиләр, кая барсаң да түтиләр башлап йөри. Бу хәтле очрашулар, үзебезнең җырлар, безнең җырларны, безнең чыгышларны халыкның шушылай якын итеп кабул итүе безгә билгеле алга табада чыгышлар ясарга зур көч исти. Без барыбыз да бик шат. Халыклар арасында дуслык бәйләнешләрен ныгытуда мондый кичәләрнең роле зур. Чөнки алар аша халыклар бер-берсенең мәдәниятен, яшәү рәвешен, гореф-гадәте, йолаларын өйрәнә һәм шулар аша бер-берсенә хөрмәт тәрбияли, үз итә, дуслыгын ныгыта. Эльвина Полякова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.